Аны ул клубның инде ясаучылары бар, оештырып, мотор иттереп, аның инде теге восстановлениесе оешкан көннәре миңа туры килми. Но шулай да менә шул 5 ел дәвамында мотор итеп анда йөрүче апаларым бик күркәм затлар. Алар белән бергә айга бер мәртәбә очрашып, сөйләшеп, сәрләшеп алып изелгәннәр. Алар белән ниндидер бер тәҗрибә туплыйсың. Ничектер күңелле булып китә. Син үзең әйтмешли яшисе килә. Рәхмәт. Без дә шулай инде, Әлфия апа. Менә без эшкә барганда өйгә кайтабыз, өйгә кайтканда эшкә барабыз. Без дә шулай. Йолдызымны эзлим дигән китап чыкты бит инде тырышлыгыбыз белән шушы бу китап инде Мәхтүм абыйның тормышы турында багышлана. Мәхтүм абый турында, китап турында да сөйләп китсәгез иде, шу китап турында. Ул инде беренче чиратта 2003 елның апрель айында ул әлбәттә Язучылар берлегендә булган чагында бик нык сөенеп кайтты. Әлфия нихәтте минем шигырьләремне җыентык итеп чыгаралар диде, планга кертелде диye теге рухият диде, тәкъдим булышы белән рухият булды, китаплар чыгара. Әкренләп җыя башларга кирәк булыр инде диye мине намекны аңладым сразу, миңа әкренләп барларга кирәк булачак инде дип компьютер чыгыш иде. Менә сез дөрес әйттегез, язмыш итеп язып куйдылар. Менә без менә шушы итеп 2003-тә ясарга тиеш идек. Үзендә озакракка китте, үзе дә китеп барды. Ну, мин үземнең намус эшем генә дә түгел, мин моны эшләргә тиеш дип карадым инде. Техник сәбәпләрдә булгандыр инде, әзрәк мин үземнең үзгенә җыелып китү, башка эшләр белән булганда булгандыр. Ул тиз генә дөнья күрелмәде. Шулай да чыкты. Анда инде беренче карашта теге Мәхтүм Мустафин турында дип әйтсәләр дә, Мәхтүм Мустафин турында түгел ул. Аны төптән мотор иттереп уйлап карасаң, ул менә монда ул 20 ел эшләде, менә шушы ровно 20 ел менә 1983-тә килде, 2003-тә китеп барды. Менә шу 20 ел дәвамында татар бигрәк тә менә шу Бөгелмәдә рус теле, рус җирлеге дип без аны беренче тапкыр әйтәдек. Но монда мотор татарлар яши. Менә шуларны уятып, менә шуларга җан өреп, менә шуларны син татар, курыкма диye. Ике татар бергә кушып татар телендә сөйләшә башлауга ул итәргеч булды. Һәм менә шулар турында ул газетабызның да менә шушы газета булып китүе турындагы язмалар анда, аның язмалары, аның борчылулары һәм аның бер бүлегендә Мәхмүтулланың кешелек булуы, аның шагыйрь булуы турындагы кешеләрнең фикерләре һәм инсаннар аның күп булмаса да шушы еллар дәвамында чыккан шигырьләре булган. Мин инде башкалар иде инде бәлки яңа тагын киләчәктә дәвам итәрсең, тагын икенчесен чыгарырсың. Нигә? Монда миңа кажется, бөтенесе дә сыйган. Менә кичкенә генә 200 битлек китап. Анда барсы Мустафиннар турында. Дәвамын бәлки минем бит әле 3 малаем бар, терәгем булган 3 малаем. Теге әйтәләр бит, нидә дөньяны 3 кит тота диләр. На 3 станахта дип киттәреләр. Минем 3 малаем бар. Халыкларым бар, гел малайларны Әлфия апа, менә сез минем сорауны әллә күздән укыдыгыз инде, мин сезгә шундый сорау бирәсем килә. Сез шундый йомшак кеше, менә шул сезнең белән сөйләшеп утырып үзе бер бәйрәм, үзе бер шундый янга бер рәхәт өсти. Әмма ләкин сез бит шыр ир-егетләр арасында әйләнгән кеше, менә сез 4 егет арасында шунда кайнашып, сезнең ирегез һәм 3 улыгыз. Менә өйдә нинди кешесез, өйдә ничегрәк обстановка әйтмешли. Алар сезгә теләк, әлбәттә инде шул теге менә эштән кайтуга, сез бит инде арып талып редакция эше монда да кешеләр, тегендә дә кешеләр, өйдә гаилә җилене чыкканда. Улларыгыз сезгә ничек итеп сезнең эшегезне хуплап терәк, ниндирәк терәк сезгә улларыгыз? Терәк бөтен яклап та булды. Менә олы малаем 2003-тә бит минем бәлки малаем 13 яшь, тегесенә 19 яшь беренче курска гына укырга кергән иде. Ни бары олысына укып бетергән иде. Миңа ул олы терәк булды. Аннан соң ул анда гына түгел, ул безнең теге программист, 14 яшеннән уже компьютерлар белән җирләнә башлады. Ул менә бу безнең газетаның башлап җибәргән вакытта, аны компьютерлаштырган вакытта башка газеталар еллар дәвамында нигә кертеп китә алмадылар вируска, компьютерның вируска.
буквально bir oy içinde bütünüsün. Әлі біз онсығына жетмеген, менің малайым английский букваларын татаршаға айландырады, татар букваларын шулар типында деп рисалайды дейді, ясыйды. Бүтін мына шушы көньяктан шығыс регионға таратып шығабыз. Онсы болады да енді. Илмар, бұлақ бәлекені олар менің тіреклерім, енді менің қуанышларым, менің юанышларым, бүтін келешегімнің бүтін неге юанышы міне смысл. Татар кішісі Rusça сөз етіп отырамында. Міне шу менің ұнықларым, алар кәримім һәм нұғыманым бар. Мұнда да ергеліктілер, Субханалла, сіз енді иқтибар ішінде шушы, иқтибар ішінде, жылылық ішінде ұнықларыңыздың бәқітлеріне түрініп яшайсыз. Аллаға шүкір. Амин. Рахмет. Әлфия